Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Мен Аббас Хазрат булам. Хәзер Татарстанда биредә Аллаһның рәхмәте белән Казан саммит уза, выставка. Без инде комитетта эшлибез, штаб белән таныш, Аллаһның рәхмәте. Шул штабта инде күп күркәм кешеләр булды, яшьләр, Аллаһка шөкер, үсеп бара, төрле оешмаларда эшлиләр, хәзер җитәкчеләр булып. Мин дә биредә Татарстанда хәләл комитетта җитәкче булдым, Аллаһның рәхмәте. Инде Гаяз Алиевич безнең авыебыз мәрхүм булды. Аңа карамастан, аның киңәшендә, Рустам абыйның киңәшендә һәр вакытта шул штабка йөреп, Коръән укып, яшьләргә киңәш бирә идек. Бу гадәтне шулай дәвам итеп киләчәктә дә киңәштә булып, хәзрәт буларак инде берәр хадиста искә төшерсәм дөрес булыр. Хәзер инде акча, мал заманасы без беләбез. Расул Акрам саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәшһүр хадисында әйтә, әгәр дә сезгә байлык бирелмәде икән, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, бәлки байлык бирелеп, айдашып, саташып китәр идегез дип. Әгәр инде сезгә байлык бирелде икән, ул да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, әгәр сезнең байлык булмаса иде, сез бозылып китәр идегез дигән. Шуңа да әгәр сезгә Раббыгыз саулык бирде икән, шушы саулык белән Аллаһның рәхмәте кулланып, шушы саулык белән Аллаһ Раббыбызга шөкранә әйтеп, бу саулыкны Аллаһ Раббыбыз үзенең хикмәте белән бирелгән. Әгәр чирле булса идегез, хаста булса идегез, бәлки диннән ерагайыр идегез, Алладан ерагайыр идегез, шулай ук сезгә авырлык бирде, чирлек бирде, хасталык бирде, бәлки сезгә саулык бирсә иде Раббыгыз, сез дә бозылып китәр идегез. Шуңа карата, мөхтәрәм җәмәгать, без инде аятка таянып та күркәм ва ин шакартум ла азиданнакум булган ниғмәткә әзме, саулыгыбызга Аллаһга шөкер, рәхмәт әйтсәк, ул да Раббыбыз арттырыр. Бергә булыйк, бердән булыйк, бер-беребезгә хәйр дугада булыйк. Гаяз Алиевичтан Аллаһ Раббыбыз разы булсын, киләчәктә дә бергә дус яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт.